Алло, хәлләрең ничек, Хәдичә? Өйдәме син? Нишлисең? Нигә болай кызыксынасың, Кәрим? Берәр җиргә барабызмы әллә? Юк, үзебезгә кунаклар киләчәк. Шулаймы? Кемнәр киләсең? Әле генә Рәшит шалтыратты. 1-2 көнгә Казанга киләләр икән. Сәкинә белән. Ярый, бик әйбәт. Кунакларга ишегебез ачык. Мин нишлим? Кичке аш әзерләп торма. Татар ашлары йортына барырбыз. Дөрес әйтәсең, Кәрим. Шулай әйбәт булыр. Ярар, мин сине өйдә көтәм. Исәнмесез, кадерле кунаклар. Менә бит нинди очрашу. Әйдәгез рәхим итегез. Күрешүгә без бик шат. Менә кайда яшисез икән? Без дә сезне күрүебезгә бик шат. Тормышларыгыз ничек? Нинди яңалыкларыгыз бар? Менә шулай, хәрби кеше булгач, бер шәһәрдән икенче шәһәргә күчеп яшәдек. Хәзер Мәскәүдә яшибез. Без дә әйбәт кенә яшәп ятабыз. Хәзер әйдәгез, ресторанга барабыз. Татар ашлары йортына. Шунда сөйләшеп утырырбыз.